Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Бахтеевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең олы 81 яшьлек матур туган кенен хөрмәтле якташыбыз Тимниханова Майзе Абдуллахат улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны Бахтеевка авылыннан кызы Зифа, кияве Равил Хабибуллиннар, Яңа Кулатка авылыннан кызы Рина, кияве Фәнис, Сызрын шәһәреннән кызы Рамилә, улы Ринат, килене Зәйтүнә бала оныклары белән кытлыйлар. Фәрештә дисәк, ялгышмабыз. Шушы килешкенә тасвирлап була да торгандыр безнең газиз кешебезне. Әниебез яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез белән танышып матур гаилә коралар. Бәхетләре булып, без бер артлы балалары туганбыз. Без аларга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез, матур балачак бүләк иткәннәре өчен. Оныклары әниебезгә зур куаныч булып яшиләр. Яраткан әниебез, кадерле әбиебез, чын күңелебездән сине тәбрик итәбез. Куанычлар, сәламәтлек, шатлык, күңел тынычлыгы телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без сиңа барысын да шуны телибез. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар барысы да изгелек булып кире кайтсыннар. Туар таңнар бары сиңа сәламәтлек кенә, шатлыклар гына алып килсен. Син дөньяның затлы, саваплы кешеләренең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Раббым, озак кына шулай тәмле бәлешләр пешереп, безне барыбызны да шатландырып, туган өебездә каршы алып яшәсәң иде. Без сине нык яратабыз. Әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладым. Гомер йомгагыңны сөткән чакта бик күп нәрсәләрне аңладым. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең әни булгач аңлыйсың. Сезгә булган шиксез рәхмәтләрне күтәрердәй үлчәү бармысың? Бүген синең туган көнең, әни. Бигрәк матур гомер кичкәнсең. Тормыш шәрабының әшесен дә, төшесен дә инде эчкәнсең. Гомер диңгезенең дулкыннары сыйпамаган һәр чак битеңнән. Сабыр булдың, бу сыйфатың сиңа күчкән ахры ана сөтеннән. Иң якын кешебез син безнең, барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә йокламыйча үткән төннәрең. Балаларым кеше булсын диеп гел борчылып йөргән көннәрең. Иң кадерле әби булдың инде. Оныкларны үлеп сөясең. Кияү, киленнәрең, балаларың, алар өчен янып көясең. Бар туганнар өчен йөзең якты, төп нигезнең ачык ишеге. Һәр кем кайта искә алыр өчен сабый чакның җылы бишеген. Әни, авырмалы бер ук, елмай әле, һәр чак көл әле. Син бит безнең өчен иң кадерле, газиз икәнлекне бел әле. Кадерле Майзе Абдуллахатовна, бала оныкларыгыз, туганнарыгыз юллаган теләкләр барысы да тормышка ашсын. Алда бары шатлыкларга төренеп яшәргә насыйп булсын. Әйтә торган сүзем, иксез чиксез минем, сөйләсәм дә булмас ахыры. Синең назың әни, якты карашларың, әйтерсең лә бәхет яңгыры. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Миңа матур гомер, тормыш бүләк иттең, елмайсаң да көнем яктыра. Кирәк чакта синең әйткән акыллы сүзең, киңәшләрең үзен тора. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим,
алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Кояшым әни, сулар сулышымда, Ходай сакласынла үзеңне. Күреп торсам иде, мәңге димен, яз нурыдай гүзәл йөзеңне. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Шын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Бары шатлык, саулык, рәхәтлек.